Hayırlı gün исәнмесез. Яңгасыр каналында Канун, парламент, җәмгыять программасы. Атнаның сәяси, иҗтимагый вакыйгалары турында алдагы 25 минутта бәян итәрбез. Бу атнада Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин җитәкчелегендәге парламент делегациясе эшлекле сәфәр белән Беларусь Республикасына барды. 2 көнлек визит барышында Россиянең Белоруссиядәге тулы вәкаләтле илчесе Борис Грызлов, Минск өлкәсе башкарма комитеты рәисе Александр Турчин белән очрашулар узды. Парламентара хезмәттәшлек, икътисади, фәнни, мәдәни багланышлар турында сүз барды. Татарстан кунакларын Минск аэропортында милли ризыклар белән каршыладылар. Парламент делегациясын Минск өлкәсе депутатлар берлеге җитәкчесе Наталья Кубицкая каршылый. Ул 1 ел элек Казанга килгән иде. Ул чакта Татарстандагы хезмәттәшләрен кунакка чакырды. Һәм менә көтелгән очрашу. Предложение какое? У нас на территории области. Иң элек Фәрит Мөхәммәтшин Минск өлкәсе башкарма комитеты рәисе Александр Турчин белән очрашты. Сәүдә мәсьәләләре, икътисади хезмәттәшлек турында сүз барды. Татарстан Белоруссиягә пластмасс, каучук, резина һәм нефть продуктларын җибәрә. Узган ел бездән экспортка чыгарылган товар бәясе 300 миллион долларга җиткән. Ә Белоруссиядән Татарстанга азык-төлек һәм техника кертелгән. Республикадагы авыл хуҗалыгы техникасы паркының 60% Белоруссиядә җыелган. Соңгы елларда Казанның җәмәгать транспорты Белоруссиядән кайтарылган автобус, троллейбус, трамвайлар белән тулланды. Нас многое связывает. Очень много. Объем товарооборота достаточно высокий. Но мы договорились с Александром Генриховичем еще ряд направлений, над которыми совместно поработаем. И мы выехали к вам для того, чтобы наполнить содержанием эти договоренности двух наших лидеров наших стран. Это такой символ мужества, вдохновения. Я хочу вам его подарить. Татарстан делегациясын өлкәнең депутатлар советында кабул итәләр. Бу визит Россия белән Беларусь төбәкләре арасында сәүдә, икътисади элемтәләр активлашуга этәргеч бирер дип өметләнәләр. Эшлекле сәфәр барышында депутатлар атаклы БелАЗ заводында булды. Ул машина төзелеше өлкәсендә дөньядагы иң алдынгы 10 холдинг исемлегенә керә. Беларусь Республикасы төбәкләре белән Татарстанның хезмәттәшлеген, сәүдә, икътисади, мәдәни һәм парламентара багланышларны Россиянең әлеге илдәге гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илчесе Борис Грызлов югары бәяли. Ул парламент вәкилләре белән очрашты. И объем товарооборота большой. Товар әйләнеше күләме дә зур, гуманитар проектларда күп, мәдәни элемтәләрдә ныклы. Россия төбәге Татарстан белән Беларусь арасындагы элемтәләрне бәяләп, алар бик югары дәрәҗәдә дип әйтә алабыз. Поэтому мне очень приятно, что Фарид Хайруллович приехал. Мы понимаем, что с этой республикой, братской, союзной республикой, надо налаживать очень самые тесные связи по всем направлениям, возможным для контакта, для совместной работы. Этому способствует Борис Вячеславович Грызлов в качестве посла нашей страны. Белоруссиянең милли җыены советы рәисе Наталья Качанова белән дә очраштылар. Безнең ныклы элемтәләр, ул зур казаныш, дуслыкны саклау кирәк дип ассызыклады Фәрит Мөхәммәтшин. Быел әлеге илдә июнь ахырында үтәчәк Россия-Белоруссия форумын уздыру мәсьәләләре турында сөйләштеләр. Анда икътисади мөмкинлекләрдән тыш мәдәният белән тарихка да зур урын биреләчәк. Хезмәттәшлек турында яңа килешүләр имзаланыр дигән ышаныч белдерделәр. Нам необходимо больше углублять сотрудничество. Безгә закон чыгару органнары арасында хезмәттәшлекне арттыру кирәк. Төбәкләр белән мөнәсәбәтләрне ныгыту мөһим. Бүгенге аралашу ул моңа кадәр килешенгән карарларны гамәлгә кертү мөмкинлеге. Наших коллег парламентариев из Республики Татарстан — это реализация тех договоренностей, которые были между нами достигнуты. Республика министрлыклары һәм дәүләт комитетларының 2023 ел йомгакларына багышланган коллегия утырышлары дәвам итә. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек, транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыклары социаль фондның Татарстандагы бүлеге узган еллык эшчәнлеккә нәтиҗә ясады. Җыелышларда ведомстволарның проблемалары һәм тармактагы казанышлар турында әйтелә. Бу атнада узган йомгаклау утырышларында нәрсәләргә игътибар иттеләр? Безнең күзәтүдә. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының еллык коллегиясе утырышында әйтелгән мәгълүмат буенча Татарстан сөт җитештерүне арттыра, ә менә терлек санын киметә. 2023 елда 2 миллион 200 мең тонна сөт савылган, шул ук вакытта сыерлар 19 меңгә кимегән. Ит җитештерү 2022 елда ел дәрәҗәсендә 13 мең тонна җитми калды. Шуның 18 мең тоннасы кыш итен туры килә. Бу чалу бройлер кышчылык фабрикасында җитештерү күләмнәре киме аркасында килеп чыкты. Хәзер анда моның буенча эш алып барыла. Без халыкны
йомыркага булган ихтыяҗын тулысынча канәгатьләндерәбез. Тәмин ителеш 29%. Узган ел җитештерү 2%-ка артты. Быел да бу күләмнәрне саклап калырга тырышабыз. Узган ел 10 мең ярым сыер асрау өчен 19 сөт комплексы кулланылышка кертелә. Тагын 20 инвестиция проекты әзерләнә. Яңа Шишмә, Лениногорск, Апас, Яшелүзән, Тукай, Актанышта акрынлап мал туарны бетерәләр. Терлек 19 мең башка кимегән. Терлек башын киметү авылның киләчәген шик астына куя дигән сүз. Республика рәисенең бу мәсьәләдә фикере катгый. Мы видим в этих районах и сокращение населения, но если работы не будет, никуда не денешься. Если ферму закрыли, осталось еще закрыть школу, потом закрыть магазин, и все. Через 5 лет этой деревни не будет. Поэтому пока эти фермы есть, надо найти форму или внутри, или как, чтобы они были задействованы фермерскими хозяйствами, индивидуальными предпринимателями. Надо искать пути для решения. Авыл хезмәтчәннәре алдында быел игенчелек, терлекчелек буенча күрсәткечләрне, продукцияны эшкәртү күләмен арттыру бурычы тора. Әйтик, хәзер савылган сөтнең 90% эшкәртелә. Ашлык һәм ит буенча күрсәткеч әлегә түбән. Транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгының еллык коллегиясендә төп темаларның берсе юлсызлык, җәмәгать транспортының начар йөрүе. Республика рәисе Рөстәм Миңнеханов район башлыкларына мөрәҗәгать итеп, җәмәгать транспорты эшен тиешенчә оештыруны максат итеп куйды. С большими надеждами, что вот эти автобусы на самом деле дадут позитивный отклик населения нашей республики. Эта часть работы за нами, а следующая организационная часть работы за вами. Узган ел республика җәмәгать транспортын яңарту проектында катнашты. Моның өчен казнадан 1 миллиард 400 миллион сумлык кредит алына, 12 районга 119 автобус кайтаралар. 24 елда Казан һәм Яршаллы шәһәре өчен 297 автобус кайтарга тиеш. Алар ГТЛК программасы. 23 елына 30 троллейбус алынды. Моннан тыш, Әлмәт шәһәрендә яңа җәмәгать транспорты барлыкка килде. Электробус шәһәр маршруты буенча хәрәкәт итә башладылар. Әмма җәмәгать транспорты бүген иң проблемалы мәсьәлә булып кала. Республика рәисе бу тармакта эшнең җитәрлек булмавын ассызыклады. Техника җитми, техникасы булса эшләргә кеше юк. Нәтиҗәдә автобусны пассажирларга озак көтәргә туры килә. Организационных очень много вопросов. Транспортом общественным вы практически плохо занимаетесь. Все любят дороги строить, там и видно, что сделано. Здесь-то ничего не видно. Здесь, кроме проблем. Поэтому давайте немножко усиливайте работу вместе с муниципалитетами. Там 40 минут автобус ждут или еще что-то такое. Это же вообще безобразие. Халык контролена узган ел 30 меңнән артык шундый мөрәҗәгать алынган. Быел яуган кар юллар чистарту мәсьәләсенең никадәр кискен торуын күрсәтте. Шуңа Рөстәм Миңнеханов яңа бурыч куя. Шәһәр районнарны җыештыру тәртибен яңадан карарга кирәк булачак. Снегопад показал, что нам полностью надо пересмотреть технические содержания, технологические решения. Это потребует от нас и техперевооружения, и подготовку кадров. Узган ел бездә 240 миллиард сумнан артык юл төзелгән. М12 трассасы тапшырылды. Быел Яршаллы һәм Түбән Каманы урап узучы юл Шәле Баулы юлының Алексеевск һәм Әлмән участогы. Казанда Горький шоссесындагы эшләрне бетерү бурычы тора. Вознесение тракторының беренче өлешен 2023-тә тапшырдылар. Хәзер икенче участогы салына. Анысын түләүле итәргә җыеналар. Большая работа идет по Казани, особенно вот две вылетные трассы. Это Вознесенское шоссе 2 и Горькое шоссе. Значит, 100% Вознесенскую трассу надо завершить. Это тоже частно-государственный проект. Это будет платная дорога. Рөстәм Миңнеханов юлларны карап торырга, шул вакытта төзи башлаганчы әйбәтләп уйларга киңәш итте. Населенный пункт где-то какой-то 5-6 километров. Значит, живет там 20-30 человек, и мы должны там сделать дорогу на 70-100 миллионов. Надо немножко экономно относиться. Ничего страшного, если мы сделаем трассу щебнем. А то сразу, значит, дорогу или 4-й, или 5-й категории, значит, в день там 10 машин проезжает.
Чистайда 18 тарихи йортны БРИКС банкы программалары буенча төзекләндерәчәкләр. Әлеге банк берлеккә кергән 5 дәүләт – Бразилия, Россия, Һиндстан, Кытай, Көньяк Африка тарафыннан булдырылган. Ул шушы илләрдәге инфраструктура проектлары өчен акча бүлеп бирә. Чистайда яңартылачак биналарның берсендә Доктор Живаго музее ачарга ниятлиләр. Әмма шәһәрдә күп кенә башка һәйкәлләрне яңартыр өчен дә инвестор табылмаган. Бу хакта Татарстанның мәдәни мирас объектларын саклау комитетының еллык коллегия утырышында сөйләштеләр. Рүзәл Шәрипов репортажында. В этом доме Пастернак, прототип доктора Авдеева. Чистайның нәг үзәгендәге сәүдәгәр Чукашевлар йорты инкыйлаптан соң монда табиб Дмитрий Авдеев күченә. Аның образы буенча Борис Пастернак доктор Живаго романын иҗат иткән. Хәзер бу йортта шушы әсәргә багышланган музей ачмакчылар. Аны БРИКС банкы программасы акчасына төзекләндерәчәкләр. Проектлар бүгенге көндә инде тәмамланып килә. Без хәзер инде көтәбез зурдап эшләр башланды. Менә шушы эшләр 11 объект тулысынча реставрацияланырга тиеш. Тагын 6 объектта анда фасадлар, түбәләр ясалырга тиеш. Мәдәни мирас объектларын саклау буенча дәүләт комитеты коллегиясе утырышының быел Чистайда узуы юкка түгел. 2010 елда шәһәр Россиянең тарихи җирлекләр реестрына кертелде. Монда 204 тарихи һәйкәл бар, әмма аларның күбесе начар хәлдә. Объектлар БРИКС программасы буенча төзекләндерелмәсә, аларны инвесторлар хисабына ремонтларга кирәк диләр. Чистайның Толстой урамындагы бу йортны исә бүген үрнәк буларак китерәләр. Аны 2022 елның декабрендә җирле эшмәкәр сатып ала һәм бу вакыт өчен аның нигезен ныгытып түбәсен алыштыра. Есть опасения, что на некоторые строения мы не сможем найти инвесторов. Без кайбер биналарны төзекләндерергә инвесторлар таба алмаспыз дип уйлыйбыз. 4 йортны 5 тапкыр сатып карадык, әмма моңа алынырда эшмәкәрләр барыбер табылмый. Аларны проектларның кыйммәт һәм ремонтның катлаулы булуы куркыта. Элементы дома утратили эксплуатационные свойства. Шундый ук проблема Алабугада да бар. Ул да федераль реестрда тора. Бүгенге утырышта әйтүләренчә, тарихи йортны инвесторларга кайчак 1 сумга сатып җибәрү генә җитми. Алабуга җитәкчелеге аларны салымнан азат итәргә кирәк ди. Янга калган акчаны төзекләндерү өчен тотарга булам. Алабугада ел дәвамында илкүләм проектлар буенча күп эш башкарылган. Внимание нужно в разы больше, чем новым строениям. Яңа төзелгән объектлар белән чагыштырганда тарихи биналарга игътибар күбрәк кирәк. Без дәүләт бюджетыннан бүлеп бирелгән 143 миллион сумга Шишкин буаларын киңәйтергә ниятлибез. Бу эшкә акчаны уңайлы шәһәр мөхите илкүләм проекты буенча алдык. Елның зур бер казанышы КФУ обсерваторияләренең ЮНЕСКО һәйкәлләре исемлегенә кертелүе. Шулай ук Фешин исемендәге училище, Казан Кремленең спас манарасын төзекләндерделәр, хәзер Мәрҗани мәчетен ремонтлыйлар. Балык бистәсенең Олы Елга авылындагы мәчет белән Камы тамагындагы Киләр авылы чиркәве төзекләндерелә. Сохранение деревянного зодчества. Республикада агач йортларны борынгы алымнар буенча төзекләндерәбез. Бүген бездә махсус җайламалар урнаштырылган остаханәләр бар. Анда тимерче, бакырчылар бу объектларның өлешләрен ясый. Аларның осталыгы сакланып калсын өчен Татарстанда студентлар өчен махсус мәгариф үзәге булдырырга кирәк дип уйлыйм. Быел БРИКС илләре саммитына әзерлек барышында КФУның төп бинасын, дистәләгән торак йортның фасадын яңартырга җыйналар. Шулай ук Биектауның Айбаш авылында көчле җил вакытында манарасы сынган мәчетне, башкалада Кабан арты гыйбадәтханәсен төзекләндереп бетергә планлаштыралар. Иң мөһиме, һәр тарихи мирас объекты туристларны җәлеп итеп торырга тиеш, ди Лейла Фазлыева. Чистополь абсолютно точно просел в количестве турпотока. Быел Чистай туристлык агымын киметте, Алабуга киресенчә кунаклар саны артты дип мактана ала. Туристлар белән эшләвегез өчен рәхмәт. Татарстан дигәндә кеше Алабуганы күз алдына китерә. Бу район җитәкчелегенең казанышы. Чистайда туристларның кимүен Лейла Фазлыева контрольгә алырга кушты. Шулай ук ул мәдәни мирас объектларын саклау өчен икътисади яктан нәтиҗәле алымнар кулланырга кирәклеген әйтә. Инвесторларны җәлеп итәр өчен белгечләр советы булдырырга киңәш итте. Киләсе репортажыбыз да Чистайдан булачак. Мондагы кайбер йортларда яшәүчеләргә бу көннәрдә кар эретергә туры килә. Су үткәргечтә авария булганнан соң халык сусыз калган. Аны кибеттән дә сатып алалар, колонкаларга да йөрергә мәҗбүрләр. Соңгы бер айда әлеге шәһәрдә хәл бигрәк тә мөшкел. Бер артлы коммуналь аварияләр килеп чыга. Халык зарлана, бу мәсьәлә республика җитәкчелегенә кадәр барып җитте. Яңа ел бәйрәмнәреннән соң шәһәрдә яшәүчеләрнең 3тән 2 өлешенә берничә көн сусыз утырырга туры килгән. Аларга суны машиналар белән китерү тиешле дәрәҗәдә оештырылмаган. Мәсьәлә шул кадәр кискен тора, җирле водоканал җитәкчелеге су челтәрләрен шәхси оешмадан дәүләт идарәсенә күчерергә дә риза. Су юк,
Хаман да юк менә. Гүзәлия Сафиуллинаның өендә краннан су инде 11 көн килми. Бронхиаль астма белән авырган 11 яшьлек кызын үзегенә тәрбияли. Көненә 3 тапкыр ингаляция ясыйлар. Аның җайланмасын агып торган су астында чистартырга кирәк. Безгә ничек яшәргә кирәк менә? Белмим. Бер надежда уже калмады, что безгә әйтәләр. Китегез. Ничек китәргә, ничек? Шәһәр халкының һәр иртәсе диярлек шушында су колонкасы янында башлана. Вакыт-вакыт сусыз калучылар өчен бу бер чара булып тора. Шәһәр буенча алар берничә монда яшәүчеләр сүзләренә караганда көненә берничә тапкыр йөрергә туры килә. Нажал на ручку, и вон это. Она течет. Каждый день ходит сюда? Да, по 5-6 раз. Суп сварить надо, чай поставить надо. Аш пешерергә чәй куярга кирәк. Савыт 5 литрлыгына бит. Чиләк белән ташу кыен, кулым авырта, шулай көненә берничә тапкыр йөрим инде. Су булмау Лев Толстой урамындагы торбалардагы авария белән бәйле. Моннан 11 йортта яшәүчеләр зыян күргән. Су үткәргеч ярты гасыр элек салынган. Бер атна элек бу участокта шундый хәл булган инде. Хәзер тагын кабатлана. Торбалар тузганлыктан Чистайда гыйнвар аенда гына 5 коммуналь авария килеп чыккан. Иң зурысыннан соң шәһәр халкының 3тән 2 өлеше, ягъни 40 мең кеше сусыз кала. Именно вот в этом микрорайоне, где мы сейчас находимся, в это лето мы заменили... Без басып тора торган микрорайонда былтыр җәен 9 чакрым су үткәргечләре алыштырылды. Бу шәһәрнең тарихи өлешендәге торбалар. Әлеге эш өчен акча республика рәисе ярдәме белән бүлеп бирелде. Инженер челтәрләрен алыштыру буенча башкарасы эшләр күп әле. Системе именно инженерных сетей. Шәһәрдәге су челтәрләре өчен Чистай водоканалы җавап бирәм. У шәхси оешма акцияләрнең 4тән 1 өлеше генә районныкы. Шәхси колда сетевар юк. Колда гына компанияда очистное сооружение бар, грунтовый водозабор, насосный станция и водопровод насосный станция. Шул ук вакытта квитанцияләрдән күренгәнчә шәһәр халкы су өчен водоканал оешмасына түли. Шуңа гадәттән тыш хәлләр килеп чыкканда аларга мөрәҗәгать итәләр. Безгә бер квитанция килә салкын суга, водоотведение, электроснабжение и обращение с ТКО. Шул суга түлибез водоканалга. Рөстәм Нургалиевич әйткән сүзләргә без риза. Без аны сөйләшәбез дә бирергә дәүләткә. Ишраклылыкмы, юкмы, әмма безнең иҗат төркем урында эшләгән вакытта краннарга су килде. Хәзер инде халык күпмегә икән дип борчыла. Соңгы 3 елда кыш айларында су даими булмый торган. Җәй көне юк, кыш көне шулай, яз көне дә бетә су. Самое главное знать, что будет дальше. Безнең өчен иң мөһиме киләчәктә ничек буласын беләсе иде. Су үткәргечләрне төзекләндермәсәләр, ел саен шундый хәл кабатланачак. Каждый год плавать зимой и сидеть без воды летом. Постоянно прорывает. То в одном месте, то в другом месте. Я вчера 15 литров ставила снега, чтобы мыть унитаз. Шәһәрдә су үткәргечләр урыны белән 90%-ка таушалган. Гадәттән тыш хәлләрне булдырмау өчен водоканалны шәхси куллардан район карамагына тапшыру турында сүз бара. Республика рәисе шундый күрсәтмә биргән инде. Хәзер безнең программада парламент көндәлеге сәхифәсе, анда дәүләт сайты тормышы, депутатлар эшчәнлеге, республикадагы вакыйга хәлләр турында кыскача сөйләрбез. Республикада 5 февральдан 17-сенә кадәр барлык мәктәпләрдә киләчәкне сайлыйбыз дигән парламент дәресе үтәчәк. Бу хакта дәүләт советында тарих һәм җәмгыять белеме укытучылары киңәшмәсендә Фәрит Мөхәммәтшин хәбәр итте. Мартта Россия президентын, сентябрьдә дәүләт советы депутатларын, 2025 елда Татарстан рәисен сайлаячакбыз. Шуңа дәресләрдә тавыш бирү системасының үзенчәлекләре, әһәмияте һәм халыкның сайлау хукукы турында сөйләячәкләр. Бигрәк тә 18 яше тулган укучыларга аерым игътибар бирергә кирәк, диде парламент башлыгы. Республиканың үзәк сайлау комиссиясе мәгълүматы буенча беренче тапкыр тавыш бирүчеләр быел 90 меңгә якын булачак. Гаилә елы уңаеннан сайлауга әти-әниләр белән бергәләп килү зур әһәмияткә ия дип ассызыклады Фәрит Мөхәммәтшин. То, что заложим молодым людям, то и пожнем. Не доглядели, просмотрели в семье, его величеству учителю приходится вкладывать огромный труд, чтобы перенаправить мысли этого молодого человека в разумное русло. Вот эта миссия ваша, за вас это никто не сделает.
Татарстан дәүләт сайтында яшьләр парламенты 2023 елда башкарылган эшкә йомгак ясады. Утырышта парламент башлыгы Фәрит Мөхәммәтшин катнаша. Сезнең позиция күп кенә яшьләрнең күз алдында, шуңа күрә сез бердәмлек үрнәге күрсәтергә тиеш ди ул. Бу Россия президентын һәм дәүләт сайты депутатларын сайлау вакытында аеруча мөһим. Яшьләр арасында аңлату эшенә актив кушылырга, булачак сайлау кампанияләренең мөһимлеге турында сөйләргә кирәк. Бу бигрәк тә беренче тапкыр тавыш бирәчәк яшьләргә кагыла, диде Фәрит Мөхәммәтшин. Огромный объем работы. Мы рады, что молодежный парламент, школу которого вы проходите, думаю, что оно в первую очередь вам помогает активно войти в полнокровную жизнь нашей республики через парламентскую деятельность, но и в целом для республики скажу, что вы пример молодых людей, которые вот этой еще и депутатской, общественной работой активно занимаются. Мы надеемся, что наша молодежь, я и вчера обратился, молодежь — это та часть нашего населения, на которой будет нанизываться наше будущее. Фәрит Мөхәммәтшин җитәкчелегендәге Татарстан делегациясе Санкт-Петербургта Ленинградны камалыштан коткаруга 80 ел тулу уңаеннан булган вакыйгаларда катнашты. Ленинград өчен көрәшүчеләр истәлегенә Ватан ана һәйкәленә чәчәкләр салдылар. Пискарев зиратына Федерация Совет рәисе Валентина Матвиенко, Санкт-Петербург губернаторы Александр Беглов килде. Бөек Ватан сугышы вакытында Ленинград халкының бик күбесе безнең республикага эвакуацияләнә. Төньяк шәһәрдән Казанга зур предприятиеләр күчерелә. Наша задача передать это следующему поколению, этот геройский поступок ленинградцев, как они сражались, как они выжили, как они победили. И сегодня говорим о победе Ленинграда, ленинградцев в этой очень жестокой и суровой Великой Отечественной войне. Вечная память. Татарстанда бүген 1300 табиб җитми. Район авыллардагы хастаханәләргә кайтып эшләүчеләргә ихтыяҗ аеруча зур. Медицина югары уку йортларына керүчеләрнең 10% беренче елда ук укуын ташлый икән. Кадрлар кытлыгын хәл итү, һөнәргә игътибарны җәлеп итү өчен республикада ак халатлы фәрештәләр дип аталган фестиваль үтә. Быел ул 12-нче тапкыр уздырылачак. 3 февральдән 15-нә кадәр мәктәп укучылары медицина үзәкләренә килеп, табиблар эше белән таныша, лекцияләр тыңлый, махсус аппаратларда эшләп карый алачак. Табиб һөнәре белән мәктәп бусагасыннан кызыксындыру алымнары турында безнең репортаж. В целом у нас укомплектовано 94% занятыми ставками, это по врачам, по среднему медперсоналу 94,1%. Бүген республика хастаханәләрендә югары квалификацияле белгечләр белән тәэмин ителеш 94% ди сәламәтлек саклау министры урынбасары. Бу әле бер табиб 1,5 ставканы алып эшләгәндә шулай. Бергә калдырсаң күрсәткеч кискен кими. Илкүләм проектлар буенча яңа медицина үзәкләре ачыла. Кадрларга ихтыяҗ елдан-ел арта. Шуңа күрә 12 ел рәттән уздырылып килүче ак халатлы фәрештәләр фестиваленә өмет зур. Мероприятие, которое касается профориентации среди школьников. Аны без мәктәп укучыларын 8-нче, 9-нчы, 10-нчыда укучыларны кызыксындыру өчен уздырабыз. Алар үзләре яшәгән һәр районның үзәк хастаханәсенә килеп, эш асылы белән таныша, шулай ук медицина оешмаларының техник җиһазлануын күреп китә алачак. Узган ел Казан дәүләт медицина университетының дәвалау белгечлегенә максатчан уку юнәлешенә 133 студент алган булганнар. 99 районнардан. Алар укып чыккач, шунда кайтып 3 ел буена эшләргә тиеш була. Мондый формада укыту елдан-ел арта. Әгәр дә 2018дә 65 бала алган булсалар, 2023дә 2 тапкыр арткан. Между городом и селом, между разными специальностями есть определенные перекосы. Шәһәр белән авыл арасында төрле медицина оешмаларын чагыштырганда да кадрлар белән тәэмин ителештә аерма зур. Без уку дәверендә студентларга юнәлеш бирәбез, кая эшләргә кемнәр кирәклеген аңлатабыз. Абитуриентлар арасында иң популяр юнәлеш стоматология. Гәрчә ул ихтыяҗ иң зур булган исемлеккә кермәсә дә. Менә 120 меңгә быел 3000гә якын гариза бирелгән. Безнең целевой бар, безнең 26 кеше целевой белән керә. Бюджет урыннары 35. Бүген укыту шартлары илдә иң яхшысы диләр. Әйтик, практика үтү өчен симуляторлары, җиһазлары булган хастаханә ачылган. Берничә ел үзгәч стоматолог булырмын. Думаю, хирург или ортопед булырмын.
4 февральдә КДМОның 2 үзәгендә ачык ишекләр көне булачак. Алар әлеге макетларда теш дәвалый, операция ясый, авыруларның йөрәк тибешен тикшерә алачак. Бүгенгә менә шушылар. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Исән сау булыгыз.